Элегрәк елларда һәр йорттан гармун тавышы ишетелә иде. Кичке уеннар дисеңме, армия сафларына озатулармы, клубларда, урамнарда һәр яклап моң агыла. Нинди рәхәтлек. Яшьлек үткән, гармун тузган дигәндәй, күбебезнең яшьлек дусты гармуннарыбыз шырмаларда, чыланнарда тузан җыеп ята. Кайчандыр бабаларыбыз, әти абыйларыбыз ки суздырган гармун тавышлары бүген тынып калган кебек. Уйный алмасам да, мин аларны төзәтергә яратам. Балалар, оныклар өчен нинди күркәм истәлек бит, гармун төзәтү остасы Расих Сабирҗанов. Бу шикел минем балачактан ук, чөнки балачактан ук гармун, баян тавышлары тыңлап үстем, аккордеон тавышларын. Безнең туга әти гармунда, баянда уйнады. Безнең жизни аккордеонда уйнады. Красный партизан аккордеоны минем өчен бик якын. Мәктәптә дә шуның тавышларын тыңлап үстек, укыдык. Бу музыка коралларын төзәтү элегелектән булгач, минем төп профессияләр буенча моңа вакытта бик җитеп бетмәйде. Әмма ләкин минем күңелдә шулай уелып калган, күңелгә кирип калган музыка кораллары шундый матур иттереп, моңлы иттереп тавышларын ишетергә, аларның сәхнәдә булсын, дуслар янында булсын, кунакта булсын, инструмент һәр вакытта да тизек булырга тиеш, иң беренче. Күркәм булырга тиеш. Шуның өчен һәр вакыт аны карап торырга, җис тартып торырга, тәрбияләп торырга дип әйтик. Менә шундый эшләрне башкарабыз. Хәзерге көндә лаеклы ялга чыккач, бигрәк тә минем өчен кулай булды бу профессия. Расих әфәнде Татарстанның Шүпрәле районы Зурчынлы авылы егете. Кем әйтмешли, татарның каймагы. Әтисе гармунчы, әнисе җырчы дигәндәй, үй түрендә гармун, энесе дә шактый көйләр чыгарырга өйрәнгән. Ләкин күпме генә тырышса да, Расихта гармун уйнау сәләте ачылмаган. 69 төрле һөнәрне булдыра. 70-нчесе буйсынмый. Барыбер үзенекен итә. Тормыш барышында осталардан сорашып, компьютердан гармунның төзелешен, музыка рәтен өйрәнеп, артистлар, музыкантлар музыка белгечләре белән аралашып, ноталарны өйрәнгәч, үзенең теләгенә ирешә. Тынып калган гармуннарга җан өрә башлый. Музыка коралларын әлегә бары тик төзәтү, реставрация эшләре белән шөгыльләнәм. Һәм инде тональны үзгәртү, анда уже үзгәрешләр кертү. Күбрәк механизмын карыйбыз. Механизм якларыннан алар бик тиз ватылалар, тимәләре төшә, аларның рычаклары дип әйтгәндә, менә монда баяннарда булсын, теләсен инде завод, фабриканыкы булсын. Һәммәсенә ремонт кирәк, тәрбия кирәк. Уен коралларын төзәтү бик сорый инде күп түземлелекне. Түзем булырга кирәк. Түземлек белән генә түгел, эшне яратып эшләргә кирәк. Менә шунда гына эш эшләнелә. Ярый битсен әле, түзик инде, әгәр менә шуны бетерәм дип эшләп алай гына булмый ул. Һәрберсен карап, җентекләп, һәрбер эшен тырышып эшләргә кирәк. Физик законнар һәммәсен белергә кирәк. Мин үзем физик буларак, миңа бу эшләр җиңелрәк. Монда агач эшен дә белергә кирәк, краска эшен дә белергә кирәк, металл эшен дә белергә кирәк. Һәрбер металлның үзенчәлекләрен, шул ук агачларның нинди үзенчәлекләрен, нинди агачлардан эшләнгән, нинди материаллар кулланыла, һәрберсен технологиясын белергә кирәк. Музыкаль белем булса, бигрәк әйбәт инде ул. Музыкаль белем минем юк, әмма ләкин мин күптәннән ишетү сәләте бар. Аннары үзебезнең гаиләдә дә без теге музыкадан читтә яшәмәдек. Һәр вакыт безнең авылда булсын, иң беренче патефон бар иде, ана радиолар китте бит, һәр вакыт музыка тыңлап үстек. Гармун алык әле дускай, гармун уйнатык әле. Яшь чактагы көй моңнарны кабат уятык әле.
Bu bizning Samara өлкәсендә яшәп яткан Гали Гәрәев ясаган гармуннар. Ул хәзер мәрхүм инде, бу күптәнге. Халык телендә Гали гармуны дип атала. Бу бик сирәк гармуннар, чөнки ул санаулы гына чыгарылган, бер генә кеше эшләгән үзе генә. Шуннан тыш бар Вараксин гармуннары. Алар инде безнең Киров өлкәләреннән килгән Вараксиннар, Вараксиннарның бер туганнары монда Казанда төпләнеп, ул Казанда ясый башлый гармуннар, Вараксин гармуннары. Шулар нигезендә безнең Казан гармун фабрикасында Вараксинның схемалары буенча Казан гармун фабрикасында менә шул гармуннар җитештерелә башлый. Безнең Казанның Тальян гармуннары менә Вараксин тибендә эшләнгән гармуннар алар. Бу гармун төзәтү шуннан алгарак китеп, гармун ясау, яңа төр гармуннар ясау, яңа тавышлар белән безнең үзебезнең әйтик татарга хас үзенчәлекле маңга ия булган гармуннар ясау киләчәктә әлбәттә кирәк. Моның өчен әгәр дә бик теләкләре зур булган кешеләр, мастерлар булса, бу эшне башкарып чыгарга була. Киләчәктә инде яшьләрне дә кызыксындырып, аларны да менә шул эшкә тарту бик кирәк. Моның өчен уку йортлары, бу гармун ясау буенча бездә уку йортлары юк бит инде. Бары тик менә шушы мастерларда, мастерскойларында килеп биреп, менә алар белән аралашып, аларны шулай бергә берләштереп, шундый семинарлар үткәрү булса бик әйбәт булыр иде ул. Әйе, гармуннарда уйнаучы талантларыбыз да шактый. Гармуннарыбызны төзәтүче асыл дигетләребез дә бар. Музыка көллиятендә эшләүче Илдар абый, Айрат Харисов кебек гармун ясаучы, бүгенге героебыз Расих Сабирҗанов кебек гармун төзәтүче осталар булганда, гаҗәеп матурлыгы, моңлы тавышы белән халкыбыз күңеленә кереп калган гармун моңнарыбыз әле озак еллар буена сакланыр дигән өметтә калабыз.